Юраты зашить майялым. Будо, Чаваш челги бурчухне, тенже путмейн. Кодам умелись, истянуки. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшыру халыкара туган телләр көне. Төрле халыкларның телләрен саклауның әһәмияте, татар теленең барлыкка килү тарихы һәм кулланылыш даирәсе хакында. Әй син телем, туган телем, тамыр телем, җир астыннан тарих сырын табыр телем. Әй син телем, рәхәт телем, авыр телем, телне тешләп канатырлык сабыр телем. Туган тел, моннан да көчле, кодрәтле, татлы, йомшак сүз бар микән? Ул әни, әти, туган җир, туган нигез кебек төшенчәләр белән беррәттән йөри. Ана теле, тою, сизү, йөрәк теле, рухи тамыр ул. Безнең тапшыруыбызның да туган тел дип аталуы юкка гына түгел. Чөнки тел милләтне якты киләчәгенә илтүче корал. Ул мәдәнияттә, сәнгатьтә, фәндә. Бер сүз белән әйткәндә, тел ул дөнья ачкычы. Телләр аша без үзебез өчен яңа киңлекләр, яңа кешеләр, яңа мөмкинлекләр ачабыз. Күбрәк телләр белгән саен кеше камилләшә, тулылана һәм байый бара. Һәр милләтнең үзенчәлеге, мәдәни байлыгы бар. Әлеге байлыклар әлбәттә тел ярдәмендә ачыла. Шуңа да туган телләрне саклау, үстерү аеруча да мөһим. Билгеле булганча, 2000 елдан башлап ел сайын 21 февральдә халыкара туган тел көне билгеләп үтелә. ЮНЕСКО тарафыннан игълан ителгән әлеге бәйрәм дөньядагы телләрне саклау, аларны киләчәк буынга исән-имин җиткерү максатыннан оештырыла. Тел ул фикерне сүз белән белдерү коралы, кешенең җәмгыятьтә аралашу чарасы. Аралашу җәмгыять үсеше өчен бик мөһим. Ул гореф-гадәтләрне һәм буыннар тарихын сакларга ярдәм итә. Белгечләр фикеренчә, кешеләрнең сөйләм күнекмәләре 100 мең ел элек, ә язма тел формалары исә 5 мең ел элек чамасы барлыкка килгән. Телләрнең барлыкка килү тарихы катлаулы һәм озын юл үткән. Бүгенге көндә галимнәр җир шарында 6 меңнән артык тел булуын әйтә. Һичшиксез, алар арасында киң таралган телләрдә берничә кеше генә сөйләшә торганнар да бар. Юкка чыгып баручы телләр һәм халыкларны барлау аеруча да мөһим. Без планетабызның төрле почмакларында төрле телләрдә сөйләшәбез. Шулай да бөтен дөньяда киң таралган телләр бар. Алар инглиз, Кытай, немец, рус, испан, гарәп, португал, япон һәм француз телләре. Кешелекнең күпчелек өлеше шушы телләрдә аралаша. Дөньядагы бердән-бер әлифба музее Татарстанда, Арча районында урнашкан. Ул Арча педагогик көллияте кочагына сыенып үз эшчәнлеген башкара. Дөньяда бердән-бер әлифба музее. Менә шулай дигәч сорау туа, ә нишләп Арчада ул? Дөньяда бердән-бер булгач, нишләп ул Мәскәүдә түгел, яки башка зур шәһәрләрдә түгел? Ә менә бу очракта булай дип әйтәләр. Тукай эшендер инде диләр. Тукайның Арчадан чыкканын бик күп кеше белә. Әмма әлифбада Арчада чыккан. Әлифбада безнеке. Менә монсын әзрәк кеше белә. 50 ел буена укылган татар әлифбасының авторлары ирле хатында Сәләй Вагизов белән Рәмзия Валитова Арча педагогия училищесының татар теле укытучылары булганнар. Менә шулар язган әлифба белән бөтен татар дөньясы 50 ел буена укыды. Әлеге музей 1999 елда ишекләрен ача. Әлифбабызның авторлары да исән була әле. Үз куллары белән музей экспонаты дәрәҗәсен алырлык кул язмаларын, документ, китапларын тапшыралар. Озакламый музей тагын бер юнәлеш ала. Дөнья халыклары әлифбаларын туплый башлый. 8 экспозициядә монда 160 әлифба куелган, алар дөньяның 76 телендә. Географик принцип белән куйдык без аларны. Аның җыелу тарихы шулай үзе бик зур тарих, чөнки иң беренче 20 әлифбаны авторлар үзләре бирделәр. Чөнки алар әлифбаны язу өчен 20 халыкның әлифбасын өйрәнгән булганнар. Менә аларда бар инде ул. Менә 20 әлифба алардан. Шуннан соң инде безнең музейның беренче директоры Хайруллин Хусейн Фатихович, менә ул булай итеп эшләде инде. Ул республикаларга хат яза, һәм без сезгә татар әлифбасы җибәрәбез, сез безгә үзегезнең әлифбагызны җибәрегез әле. Һәм менә шулай иттереп
Алмаштык. Аннан соң кайсы укытучы кая бара, алып кайта алифба инде. Иң күп йөргәнебез безнең педколледжның директоры Гарипова Гөлнара Фидаиловна. Менә инде кая гына барса да алифбасы кайтмый ул. Ул бик күп йөри инде. Ул инде Бангладешларда да, Шри-Ланкаларда да, ул гарәп илләрендә дә, ул Америка континентында да кайда гына булмады инде ул. Барган бер җирдә алифбасы кайтмый. Әлифба музее фондында 300-дән артык балаларның беренче кадерле китабы саклана. Кайберләре шын мәгънәсендә уникаль экспонат. Арада бик кызык алифбалар да бар. Менә бу Тофа алифбасы. Тофа халкы, Тофалар дип әйтәбез име. Красноярск краенда таулар белән әйләндереп алынган 3 авыл бар. Анда вертолет кына керә ала. Анда бер нинди машина да бер дә керә алмый. Башлангыч мәктәпләре бар. Шул 3 авыл өчен бер мәктәп. Башлангычтан соң алар вертолетларда Красноярск крайдагы районга чыгып укыйлар. 500 генә кеше сөйләшә бу телдә. Тофа телендә 500 генә 3 авылга 500 кеше. Менә шушындый эс санлы халыкларның да алифбалары бар. Ителмен алифбасы менә монда күреп торасыз, алда эс санлы халык безнең Сибирдә яшәүче. Бу дөньяда 2 мөгъҗиза бар. Берсе шишмә, икенчесе әлифба дип яза Гариф Ахунов. Килешми мөмкин түгел. Мөгъҗизалар тупланган музей булуы үзе бер шатлык. Татарстан Республикасы төрле милләтләр һәм диннәр тупланган урын булуы белән уникаль. Биредә 173 милләт вәкиле яши. Аларның һәр кайсының этно-мәдәни ихтыяҗлары бар. Казанда гына да 37 милли мәдәни берләшмә, 195 дини оешма, 137 дини объект эшли. Туган тел тапшыру кысаларында без әлеге берләшмәләр үткәргән чараларны һәм төрле милләтләрнең яшәешен чагылдырырга тырышабыз. Татарстанда милли сәясәтне гамәлгә ашыру өлкәсендә соңгы 30 ел эчендә без гомуми тырышлык белән милләт-ара килешүне ныгыту, республиканың этно-мәдәни тормышын җанландыру, мәдәният, тел, тарихи хәтер, рухи-әхлакый кыйммәтләрне саклауга җәмгыятьнең игътибарын җәлеп итә алдык. Бу эш нәкъ менә бүген цифрлаштыру һәм глобализация чорында төрле мәдәниятләр һәм телләр арасындагы чикләр югалганда аеруча да зур әһәмияткә ия, дигән иде бер чыгышында Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин. Татарстан халыклары чыннан да үзара бәйләнешләр нәтиҗәсендә тел, мәдәният һәм башка өлкәләрдә бер-берсенә йогынты ясап тормыш итәләр. Аларның киләчәккә омтылышлары һәм уй-хыяллары бер-берсенә охшаш. Республикабызда милләтләр бердәмлеге элек-электән килгән матур традиция дисәк тә ялгыш булмас. Бездә милли мәдәни чараларга игътибар аеруча да зур. Чөнки мәдәният аша телне үстерүдә милләтләрнең үзенчәлекләрен чагылдыру да җиңелрәк, үтемлерәк. Бу нисбәттән мәдәният үзәкләре, китапханәләр, масса күләм мәгълүмат чаралары, радио-телевидениелар, гәҗит-журналлар, мәктәпләр, балалар бакчалары, музейлар һәм башка оешмалар шактый күп хезмәт куя. Иң беренче чиратта телләрне саклау әлбәттә мәктәп һәм мәктәпкәчә яшьтәге балаларга белем тәрбия бирү нәтиҗәсендә башкарыла. Туган телне бала чактан сеңдерү бик мөһим. Хәзер инде татарда әлифба төзелү тарихы белән танышыр чакта җиткәндер. Дамир Гыйлем Шәйх улы барысын да тәфсилләп сөйләде. Без бит татарлар кириллицада әле бик әз вакыт язабыз. 80 ел гына язабыз кириллицада. Аңарчы татарлар 10 ел латин графикасында язганнар. Аннан да алда 1000 еллар буена татарлар язганнар гарәп графикасы белән. Менә шуңа күрә бит зур урынны менә бу гарәп графикасы алып тора да инде. Иң беренче алифба кемнеке дигән сорау туа алифба тарихы залында булгач без. Менә аның иң беренче басма татар алифбасы без дип Сәгыйд Хәлфин алифбасын күрсәтәбез. Менә аның 4 бите менә монда куелган. Һәм менә датасын карасак 1778 ел дип менә монда куелган. Халкыбыз элек-электән аң белемгә омтылган. Петербургтагы типографияны ул вакытта яңа ачылган Казан университетына күчерүләрен сорап патшага хат та язалар. 1552 елда Иван Грозный Казанны алганнан соң бүтән мәчетләр җимерелә. Мәчетләр янында мәдрәсәләр дә җимерелә, укыту системасы шундан белән югала. Шуннан соң Екатерина II властька килгәч кенә ул мәчетләр төзергә рөхсәт бирә.
200 елдан соң мәчетләр төзелә башлый, инде укыту системасы юк. Каян алырга укытучылар, укыту системасын каян алырга? Менә монда карта бар. Шул карта буенча без күрсәк, Арча районы авыллары Ура, Курса, Ташкишу, Бохарага кадәр барып, Бохарада 5-6 ел укып кайтканнар һәм үзләрендә мәчетләр, мәдрәсәләр ачып укыта башлагандар. Шулай итеп укыту системасы без Бохарадан алына. Бохарага каян килә? Бохарага. Менә безнең Казанны алганнан соң, Казан интеллигенциясе Бохарага хәлдә качкан була. Һәм алар анда саклап калып, үзбәкләрне укытып, менә шунда сакланып, безгә үзебезнең укыту системасы 200 елдан соң үзебезгә әйләнеп кайта. Бу урында Мөхәммәддин Корбангалиевны да искә алмый калу ярамас. Ул 3 әлифба төзегән кеше. Революцияга кадәр менә шушындый алифбадан укыганнар. Менә алифба, менә бу алифба, менә бу татар алифбасы. Күргәнегезчә, аның тышында да, ичендә дә бернинди рәсемнәр дә юк. Бу ислам белән аңлатыла инде. Ислам рәсемнәр ясауга каршы, шулай бит. Инде укысак, менә моны укысак, нәрсә дип язылган икән? Менә монда төрки алифба дип язылган. Бу Türk alifbası түгел, bu татар alifbası. Ни өчен төрки alifba дип язылган? Чөнки 19 гасырга кадәр безне Казан төрекләре дип әйткәннәр, татар дигән этноним кулланылмаган. Менә моны укысак, юл башы дип укыйбыз. Юл башы, начало пути, юл башы имә. Кайсы китап юл башы була? Алифба юл башы. Алифбаны укыган кеше башка китапларында укый ала. Әлифба төзүчеләр Әхмәт Хади Максуди, Галимҗан Баруди, Шакирҗан Тахиров сүрәтләре дә музейның түреннән нурын алган. Халкыбызга аң белем, уку системасы бүләк иткән шәхесләребезне онытырга хакыбыз юк. Хәзерге заманда күбебез ким дигәндә 2-3 телне камил белә. Әлбәттә, һәр халыкның теле үзенчәлекле. Күп телләр белү дөньяга карашны киңәйтә. Ләкин туган тел бер генә. Кеше иң беренче чиратта туган телен камил белергә тиеш. Чөнки үзеңнең телеңне, мәдәниятеңне, гырыф-гадәтләреңне белми торып, башкаларны аңлавы кыен. Безнең туган телебез татар теле. Ул республикабызның икенче дәүләт теле. Аның кулланылыш даирәсен киңәйтү, киләчәк буынга тапшыру безнең төп бурычыбыз. Татар теленең тамырлары шактый тирән. Ул рун язуларында гына сакланып калган борынгы төрки телгә барып тоташа. Хәзерге көнгә кадәр килеп җиткән мондый язма истәлекләрнең иң борынгылары 5-6 гасырларга карый. Алар Архон һәм Енеси елгалары буенда зур ташларга төшерелгән хәлдә табылганнар. Рун текстлары шулай ук металл һәм сөяк әйберләргә дә язылган. 8-9 гасырлардан башлап инде кәгазьгә теркәлгән текстларда очрый. Борынгы төрки алифбаны төркиләр үзләре уйлап тапкан. Ул 60лап тамгадан тора. Шул тамгалар ярдәмендә текстлар уңнан сулга, өстән аска таба язылган. Борынгы төрки әдәби тел 5-10 йөзләр арасында кулланылган дип фаразлана. 10-15 йөзләрдә ислам дине тәэсирендә һәм гарәп графикасында язылган әсәрләрдә иске төрки әдәби теле кулланылган. Борынгы һәм иске төрки әдәби телләре бүгенге барлык төрки халыклар эчендә уртак санала. Һәр төрки халык бу телләрдә язылган әсәрләрне, аларның авторларын үзнеке дип бирәнә. Чөнки әлеге әсәрләр язылган чорда әле төрки халыклар бер-берсеннән аерылып җитмәгән. Язма әдәби тел халыкның сөйләм теленнән шактый ераклашкан булган. 15-16 йөзләрдә төрки халыклар айрым-айрым үз дәүләтләрен булдыра башлагач, иске төрек, иске татар, иске үзбәк, иске Азәрбайҗан һәм башка язма әдәби телләр аерылып чыккан. 16-19 йөзләрдә инде татарларда иске татар әдәби теле кулланылган. 20 йөз башында исә татар милли әдәби теленең барлык стильләре дә формалашып җиткән. Татар балалары 50 ел дәвамында белем алган легендар әлифбабызның авторлары белән дә танышык. Шунысы кызганыч, Дамир Гыйлемшаев улы аларның язмышын драматик дип атай. Сәләй Вагизовна Рәмзия Валитова Казан педагогия институтына укыган вакытта очрашалар, танышалар һәм соңгы курста өйрәнешәләр. Направление белән Арчага киләләр. Бу була 1937 ел. 4 елдан соң сугыш башлана. Сугышка хәтле 2 балалары туып кала. Сәләй Вагизовна сугышка алалар. 1 ел сугышканнан соң Харьков астында анда немецларга әсирлеккә төшә. Анда һәм 1945 елны инде җиңгәннән соң аларны азат итә америкалылар.
СССРга кайтмагыз дип әйтәләр аларга. Безнең белән Америка китегез яки Европада калыгыз, сезне анда төрмә көтә дип әйтәләр. Ну, Сәләй Вагызов дәрсә булса шул булыр, нәрсә күрсәк шуны күребез дип. Кайтам ди һәм кайта. Ләкин кайтып җитми арчага хәтле СССР границасын чыгуга аларны кулга алалар һәм 10 ел бирәләр. 10 ел ул Коми СССР лагерь Печорада 10 ел утыра. Рәмзия Вәлитова исә тормыш иптәшенең төрмәдә икәнлеген белгәч, 2 ел рәттән балаларын ияртеп аны күрергә бара. Һәм бу күп кенә нахак сүзләр өчен нигезгә үрелә. Аны укытудан куып чыгаралар, квартирадан куып чыгаралар, 2 бала белән урамда кала. Сәләй Вагызов хат яза, Рәмзия, син миннән отказаться ит. Сиңа яшәргә җиңелрәк булыр ди, балаларны үстерә кирәк бит ди. Менә ни өчен ул бит Вагызова, кияүгә чыккан Вагызова була, Валитовага кире күчеп, ул эшен саклап кала ягына, эшкә урнаштыралар, квартирасын да бирәләр, тормыш әсрәк кенә уңайлана. 10 елдан соң Сәләй Вагызов кайта. 10 елдан соң кайта. Нидә педучилищега киткән җирдә эшкә алмыйлар, төрле авыр эшләрдә эшләп йөри 5 ел. Шуннан соң менә нинди очрак йөрдә битә. Сугышка кадәр үзе укыткан укучысы Гали Ахметов Равил Әлмиев дигәнчә инде Зафрана була. Менә ул аны Тушдан хөрмәт итеп, урнаштыра. Кире үз һөнәренә кайту мөгаллимнәрне әлифба язуга илтә. Шушы дәреслекне төзегәнче алар 20 халыкның әлифбасын өйрәнәләр. Сәләй Вагызов ул туу аның бит арчада түгел, туган ул Самар өлкәсе, Камышлы районы Байтуган авылында. Байтуган кешеләре Сәләй Вагызов үзләреннән шундый зур галим чыкканын, алифба язган кеше чыкканын безнең музей ачылгач кына беләләр. Безнең музей ачылышына алардан делегация чакырыла һәм шул делегация составында Байтуган авылының фельдшеры да була. Һәм моннан 7 ел элек Байтуганда да Сәләй Вагызовның музей йорты ачылды. Менә монда сез аны күрә аласыз. Музейның тышы, эче, менә шушы алифбаны иҗат итүче Сәләй Вагызовның музее. Һәм менә бу төп урам Байтуганның менә моннан китә, менә улай бара торган төп урам Вагызов урамы анда бирелә. Бүген байтуганлылар исә авылларының тау итәгендә әлифба сүзен зур хәрефләр белән язып куйган. Бөек шәхесләре белән горурланулары шиксез. Без дә әлифбабыз авторларын Сәләй Вагызов, Рәмзия Вәлитованы онытмыйк. Барлык телләрне тану һәм хөрмәт итү дөньяда тынычлык, иминлек булдыруга бер адым. Һәр халык ул кабатланмас мәдәният, тарих, гореф-гадәтләр, яшәү рәвеше һәм әлбәттә тел. Һәр тел үзенчәлекле. Ул менталитетны, гореф-гадәтләрне чагылдыра, безнең аңыбызны формалаштыра, үстерә. Аны саклау кешелекнең мөһим бурычы. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без туган теленә битараф булмаган һәр кемне күптән түгел булып узган халыкара туган телләр көне белән котлыйбыз. Туган телебез һәр вакыт үсештә һәм кулланылышта булсын. Милләтебезнең тарихы ерак киләчәктә дә дәвам итсен. Дөньядагы һәр бер тел үз йөзен һәм кирәклеген югалтмасын. Без бүген халыкара туган телләр көне, төрле халыкларның телләрен саклауның әһәмияте, татар теленең барлыкка килү тарихы һәм кулланылыш даирәсе хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Ерак зашить моя луна. Чаваш челги бурчухне, тенже путмейн. Куда мумелис, истя муки. И туган тел, и матур тел, әткәм һәм кәмнең теле.